пришли проститься с нашим другом, нашим одногруппником. Алексей Красновны соңғы юлға ұзатырға туғаннары, дуслары, хезмәттәшләре жиылды. Кулларында қызыл қанафірлер, күзләрендә яш. Соңғы күніне қадар ол Казанский ведомство газетінде эшләде. Әлбәттә, бу үзең өчен бик зур горурлык. Әлбәттә, мондый кешеләр күп түгел. Гомерен ул журналистикага багышлады. Тер каләмле шундый кешене үзенә җәлеп итеп бик авыр. Алексей Краснов Алексеевск районының Билер авылында туып үскән. 1984 елда Казан дәүләт университетының журналистика факультетында укыганда Комсомолец Татария газетасында эшли башлый. Ниндидер идеялар табадыр. Шундый прям фонтан кебек ул. Мин аны кадерен белмәгән бездер инде, бәлки без аның шул катлы җайлы да, уңайлы да бик күңелле кеше иде. Без бер группада укыдык. Беләсем, шундый ачык, шундый мөлаем, шундый юморист кеше. Һәр вакыт нәрсәдер төшерәдер, һәр вакыт безгә фотографияларын бирәдер. Төрле моментларда әле тутып ала бит үзеңне. Кызык, колхозда да, бында да, укуда да. Соңгы 25 елда Алексей Краснов Казанский ведомости газетасында баш мөхәррир урынбасары булып эшли. Аның мәкаләләре үзенә генә хас юмор хисе белән сугарылган. Март айында безнең телеканалга биргән соңгы интервьюсында да Алексей Краснов шул үзенчәлеге турында сөйләгән иде. Сейчас чуть что, сразу же в суд. Раньше такого не было. Ну, вообще я считаю, что юмор, он уместен везде, всегда и в любой тематике. Яшьләр өчен төпле фикерле укытучы, тугрылыклы дус һәм киңәшче диләр аның турында. Он научил. Кичкенә генә детальләрдә дә зур мәгънә эзләргә өйрәтте. Гади әйберләрдә дә зур үзенчәлек күрә белә иде. С ним я советовала. Һәр чак киңәшләшеп эшли идек. Мин дустымны югалттым Я бүген. потеряла друга. Алексей Красновны туган ягы Биләрдә җирләделәр. Динә Исамдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.